Кыскача узган оператив обстановкасы буенча сезгә әйтеп китим. Барысы 166 хәбәр теркәлде. Җинаять кодексының 119 нчы һәм 116 нчы маддәләре буенча үтерү белән янаган һәм тән җәрәхәтләре китергән өчен бер җинаять эше кузгатылды. Бу 95 нче елгы Актаныш авылыннан ир-ат хатынына карата үтерү сүзләре белән янады һәм сугып тән җәрәхәтләре китерде. Шулай ук Җинаять кодексының 167 нче маддәсе буенча, бу безнең русча әйткәндә умышленное повреждение чужого имущества була, кеше мөлкәтен бозган өчен бер җинаять эше кузгатылды. Бу 12 октябрьдә көнне булган хәл. Билгесез зат Тыңламас авылында яшәүче 85 нче елгы ир-атның урамда торган мотоблогына ут төртә. Мотоблок янып бетә алмый. Хуҗа вакытында утны күреп калып, янгынны сүндерә. Һәм шулай ук Җинаять кодексының 159 нчы маддәсе буенча, мошенничество, бер җинаять эше кузгатылды. 1966 60 нчы елгы ир-ат интернет-магазин аша цифровой товар заказ бирә. Бу арзанрак булып чыга инде мондый кибетләргә караганда һәм шуңа алданып инде акчасын күчерә, ләкин Почта России бүлегенә килеп алганда кирәкле товар урынына җиләк салып җибәргән булалар. Аны безнең уже икенче очрак шулай почтадан бер дә әйбер заказ итәләр, чүп-чар салып җибәрәләр. Шуның өчен үзегезнең авыл җирлекләрендә дә, бигрәк тә олы яшьтәгеләргә әйтергә иде. Мондый җинаятьләрне булдырмау турында профилактик чаралар. Шулай ук безнең административ протек буенча барысы 27 беркетмә төзелде. Шуның коронавирус буенча саклау чаралары күрмәгән өчен 62, безнең Актаныш авылындагы магазиннарда Пятерочкада 7 факт, Автозапчасти 2, Аярда 1, Остазда 1, КБО зданиесендә 4, Челны Бройлер һәм Магнит Косметикада берешәр. Район буенча инде безнең Аяр, Яңа Әлем, Аяр, Суыксу, Таир, Мари Суыксу, Тамчы, Чуракай, Миләш, Иске Әгъбәз. Шулай ук ике. Боларның кемгә син чара кыласың? Без Җитәкчеләрне? Җитәкчеләрне повторно булганда итәбез. Бу атнада әле повторно булмады, бер үк шул ук вакытта була икән, итәбез. Или безнең сатучылар маскасыз булган очракта, перчаткасыз булганда, должностной лицога или юридик лицога төзелә. Анда уже зур штрафлар. Шулай ук ГИБДД эшчәнлегенә килгәндә, атна дәвамында безнең биш юл һәлакәте теркәлде. Шуларның берсе бик куркынычы, барыгыз да ишетеп беләдер инде, унберенче ноябрь көнне Актаныш Уразай авылында юлында трактор, йөк машинасы һәм Лада Калина автомобиле катнашында юл-транспорт һәлакәте булды. Нәтиҗәдә бер кеше һәлак булды, бер кеше авыр тән җәрәхәтләре алды. Менә аның буенча әйтеп китәсе килә, безнең бу тракторист алтынчы август көнне шушы ук трактор белән уже административ җаваплылыкка тартылган булган, ул вакытта тракторында утлар янмаган булган. Хәзер инде трактор уты яна, ләкин арбасының, прицепның уты янмый. Әлбәттә, бу теге основная причина дип пока әйтә алмыйбыз. Но косвенный причина булып барыбер дә тора. Уты янган булса, хотя бы алдан күренгән булыр. Шуңа күрә әйтәсем килә, Җитәкчеләргә спецтехниканы һәрберсен карап, үзегез карап чыксагыз иде тагын бер тапкыр. Без инде киңәшмәдә дә әйтеп уздык, Миңнеганов Технадзор белән шулай. Ә, мин сүз бирәм хәзер. Шулай кичә безнең. Юк, мин менә дөрестән дә зур ни, зур вакыйга дип әйтимме, зур чыпы дип әйтим инде. Хәзер бит карап кына торалар инде. Кеше үлеме белән бәйле, всё, кем китте, китте, басып эшкә китәләр, җитәкчегә барып җитәләр. Бик опасный әйбер бит хәзер бүгенге көндә, шаяра торган әйбер түгел. Шуңа күрә бит мин менә шул балаларның исәнлеге, отравлениесе булмасын, исәнлеген карагыз. Ну, кем җитәкче инде, һәрбер җитәкчедә зур җавапчылык хәзер. Коллективный нәрсәдер булмасын. Шуңа күрә иң беренче рәт кәгазьдә бөтенесе дә тәртиптә булырга тиеш. Аннан соң кәгазьдә тәртиптә булып та, болай тәртиптә булырга тиеш. Иначе кыл өстендә йөри бит бөтенебез дә җитәкчеләр. Чөнки без кешенең исәнлеге өчен җавап бирәбез. Бер һәм икедән артык китә бит инде анда безнең. Шуңа күрә карап кына торалар бит, ичалан пресса да шаулаталар әйбәтләп. Шуңа күрә мөхакимә сөйләр тагын бу мәсьәлә. Бу безнең өч безнең өчен тип тип типовой ни бу. Тем более хәзер караңгы күп китте, хәзер хакимият китер, кайлардан әле безнең трассага чыгып азык ташу фактлары бар. Алар турында хәзер хаким Хәкимов әйтеп китә. Так, әйе, Илшат әйтте. Кичә шулай ук безнең кич белән М7 трассасында Киров авылы янында Toyota RAV4 машинасы поши бәрдерде һәм машина яңадан шул йөк машинасы артына килеп бәрелде. Авыр тән җәрәхәтләре белән безнең БСМПга озатылды. Ярый, без үлмәгән инде, хәтта исән калган кешесе. Күптән бит, ә ул узган ел без уннан тордык, быел өчәү генә дип йөри идек, менә дүртәү. Әле 31 көнне обедтан соң да әллә ниләр булган, шуңа күрә бик ни юлларда да, райцентрда да, район үзәгендә, авылларда да, трассада да бик сак булырга кирәк. И сезнең тарафтан да, Илшат, бит бер көн сөйләшү булды, шуңа күрә давайте тиешле режимда хәрәкәт итүне безгә тәкъдим итәргә кирәк. И юлларны Илшат Илфирович карарга кирәк хәзер барыбер. Йолдызлау куып, аларны вакытында сиптерергә кирәк, не такталар белән, может, бераз совещание үткәрергә кирәктер безгә. Киңәш үткәрергә кирәктер. Аларны чакырып. Шуңа күрә бик сак булырга кирәк шул. Мәктәп автобуслары дигән бар. Әйе, мәктәп автобусларын әйттем мин. Кайранда, ну? А? Кеманы орна? Ну, не, сөйләшү булды бер көн, син җавап бирәсең. Директорларга да әйтелде, без сопровождение бер генә автобуста чыгарга тиеш түгел, мәктәп автобуслары. Хотя бер көннән бер мәктәп автобусы белән ни авария булган бит, кем гаепләнде? Мәктәп автобусы түгел, әйе. Ул президентка туры бара. Кайда мәктәп автобусы белән ни бара? Авария була, ул президентка туры информация җиткерәләр инде. Айзат, синеке гаепле түгел алайса, әйеме? Ярар, алайса. Ярар, бер үк, бер үк, бер үк балалар белән. Не булыр.